Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Магнитогорскиның иң борынгы мәктәпләренең берсе 90 еллыгын билгеләп үтте. 31 мәктәптә 10 ел тарих һәм җәмгыять фәненнән укыттым. Һәм мин моның белән горурланам. Ул еллар тормышымның иң яхшы еллары булды. Оренбургта дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Арада милләттәшләребез дә бар. Оренбургта без шушы үзебезнең һөнәрчелекне саклау юнәлешендә 99 елдан бирле эшлибез. Бу безнең гаилә эшчәнлеге. Свердловский өлкәсе Березовский шәһәре китапханәсендә 25 ел хезмәт куйган Гөлсия Гарипова. Әле яңа китаплар да килде безгә менә. Менә бу дәүләт өчен китабы килде. Караминның китабы тоже бик яхшы бездә. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Казан дикторларының дәрәҗәсе бик югары иде. Хөрмәтле иптәшләрем, әйдәгез, Әминә Каримовны ишкә алыйк. Магнитогорскиның иң борынгы мәктәпләренең берсе 90 еллыгын билгеләп үтте. Тарихы 1934 елда бараклардан башланган 31 мәктәптә башта башлангыч сыйныф укучылары гына белем алган. Сугыш елларында анда госпиталь урнашкан. Аннары 10 елга якын бары тик кызлар гына укыган. Мәктәпнең юбилеена багышланган бәйрәмгә элекеге укучылары, укытучылар җыелды. Тантанада безнең иҗат төркеме дә булды. Тулырак Гөлдар Хафизова материалында. Магнитогорскның төп мәдәният сарайларының берсендә төрле буыннар очрашты. 31 мәктәпне төрле елларда тамамлаучылар туган мәктәбен олы бәйрәме белән котларга килгәннәр. Кемдер фотоальбом битләрен ачып мәктәп елларын искә төшерә. Кемдер элекеге укытучыларын каршы ала. Күпләрнең очрашу шатлыгыннан күз яшьләре. Бу рәхмәт билгесе дә. Бигайга укытучылар. Менә Ираида Васильевна безнең обществоведение укытты. Аннары аның белән райком партии, ул райком партияда, а мин райком комсомола. Мин был секретарь комсомольской организации горно-обогатительного производства булдым. Менә Наил минем комсомолец булды. 31 мәктәптә Мансур Гәрәев 10 ел дәвамында, ә Наил Сибагатуллин 9-10 сыйныфларда белем алган. На Илле уже 2 ел әле бер чынада Танып мине күрде. Кунаклар арасында иң олысы Ираида Деревскова мәктәпнең яшьтәше диярлек. После окончания Саратовского государственного университета Саратау дәүләт университетын тамамлагач, мине Чиләбе өлкәсенә җибәрделәр. 31 мәктәптә 10 ел тарих һәм җәмгыять фәненнән укыттым. Һәм мин моның белән горурланам. Ул еллар тормышымның иң яхшы еллары булды. Мәктәпнең төрле еллардагы чыгарылыш укучыларын гына түгел, ә төрле һөнәрләрне үзләштереп, алар хезмәт куйган илнең почмакларын да санап бетергесез. 31 мәктәп 90 ел эшендә тупланган данлы традициялары белән Магнитогорск тарихының бер өлеше булып тора. Бер 1934 елда барактан башланган бу мәктәпнең тарихын сәхнәдән дә искә алдылар. Беренче чыгарылышы 1941 елда булган. Бөек Ватан сугышы башлангач, өлгергәнлек аттестатын алган барлык малайлар да диярлек кулларына корал тотып ватанны сакларга китәләр. Ә мәктәп бинасында сугыш елларында госпиталь урнаша. Анда фронтның яраланган сугышчыларын дәвалаганнар. 1944 елда мәктәп яңадан укучыларны кабул итә. 10 елга якын анда бары тик кызлар гына укыган. 90 лет в жизни любого человека это определяющий и решающий этап. Кеше тормышында 90 ел ул йомгак ясау. Ә безнең мәктәп өчен 90 ел нәтиҗә ясау һәм киләчәккә карау мөмкинлеге дә. Нәтиҗәләр искиткеч. 90 ел мәктәп шәһәребез белән бергә яши. Мәктәп белән 20 елдан артык Лариса Дернина җитәкчелек итә. 2020 елда аңа 43 мәктәп кушыла. Хәзер 2 бинада барлыгы 1200 укучы белем ала. Уку йортының олы юбилее белән ярдәмче оешмалардан мәктәпкә кыйммәтле бүләкләр, ә укытучыларга рәхмәт хатлары һәм мактау грамоталары тапшырдылар. Я хочу сказать, что это гости на этой сцене не случайно. Бу кунаклар бу сәхнәдә очраклы түгел. Ниһаять, шәһәрдә бердән-бер безнең мәктәптә татар теле туган тел буларак өйрәнелгән сыйныф ачтык.
Директорның бу белдерүен залдагылар көчле алкышлар белән каршы алдылар. Я хочу сказать, что для того, чтобы... Укыту программасына татар телен кертү өчен бу кешеләр бик зур көч куйдылар. Алар чын татарлар. Балалар һәм аларны укытучылар өчен бер нәрсәдә кызганмый торган ачык йөрәкле кешеләр. Татар телен өйрәнүче беренче сыйныф укучыларына Магнитогорск татар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадимнур Таһиров телевизор бүләк итте. Мәктәп директорына һәм татар теле укытучыларына Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шахразиевның рәхмәт хатларын тапшырды. Баштан без укытучыларны җыеп Казанга алып бардык. Анда бик яхшы каршы алдылар. Яңа мәктәпләрне Татарстанда күрсәттеләр. И бүгенге көндә алар беренче класс ачтылар. Алар үзләре безнең белән сөйләшеп, теләп, ата-аналарны җыеп алып бөтенесеннән гариза алып, родной язык, ана телен татар теле дип сайладылар. Мин 31 школда эшлим 31 ел. Быел беренче раз мин алдым беренче класс укытам татар теленә. Безгә бик акшай татар теле балдар ярата. Безнең түгәрәк дәвам итә өчен безнең түгәрәккә быел 5 ел. Бездә лә бәләкәч кенә юбилей. Бәйрәм Магнитогорск талантлары чыгышлары белән үрелеп барды. Шәһәрнең татар үзенчәлеге башкаруында җырга залдагылар да кушылды. Бәйрәм ахырында сәхнәгә чыккан 31-нче мәктәпнең бүгенге укытучыларын тамашачылар басып алкышладылар. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, татарлар. Оренбургта дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Бүләкләнүчеләр мәгариф өлкәсендә хезмәт итүчеләр, күп балалы гаиләләр һәм өлкәнең төрле предприятие һәм ведомстволары вәкилләре. Шулай ук ел хатын-кызы конкурсында җиңүчеләр дә игътибар үзәгендә. Алар арасында Татарстан Республикасының мактаулы исеменә лаек булучы да бар. Тулырак киләсе сюжетта. Мәктәп директоры итеп куелган Тәүхидә Фәрит кызы Низметдинова 22 ел монда эшли. Ул җитәкче булып хезмәт иткән мәктәп еллары тарихында якты хатирәләр, матур традицияләр кала. Тәүхидә Низметдинова Сакмар районының мактаулы гражданы исемен йөртә һәм мәгариф өлкәсендәге казанышлары өчен тапшырылган бүләкләр иясе. Бездә бүгенге көндә 700 бала укый, 100 кеше эшли, аның 58-е укытучы, зур мәктәп. Күңелле мәктәп. 55 дәүләт бүләген Оренбурлар өлкә губернаторы Денис Паслер кулыннан алды. Мәгариф өлкәсендәге казанышлары һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен 2нче дәрәҗә ватан алдындагы казанышлары өчен орден медале белән Сакмар районы татар каргалысы урта гомуми белем бирү мәктәбе директоры Низметдинова Тәүхидә Фәрит кызы бүләкләнде. Гаилә институтын ныгытуда һәм балаларны тәрбияләүдә зур хезмәтләре өчен татар каргалысында яшәүче Бари һәм Рәмзия Шункаровлар ата-ана даны орден медаленә лаек булдылар. Бари һәм Рәмзия Шункаровлар бергә 48 ел гомер итәләр. 4 малай тәрбияләп үстерәләр. Ветеринария өлкәсендәге хезмәтләре һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Сафина Роза Рим кызына Әсәкәй район ветеринария идарәсе ветеринария табибына Россия Федерациясының атказанган ветеринария табибы дигән мактаулы исем бирелә. Җиңел сәнәгатьне үстерүдә казанышлары, нәтиҗәле хезмәте һәм актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының атказанган җиңел сәнәгать хезмәткәре дигән мактаулы исем Оренбург шәһәре җитәкчесе Абсалямова Альбина Фаил кызына бирелде. Әлеге бүләкне милләттәшебезгә Казанда 12нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миниханов тапшырды. Абсалямова Альбина Фаил кызына Татарстан Республикасының атказанган җиңел сәнәгать хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Весь пух пропаривается, изделие не деформируется. Гарантия качества. Абсалямовлар гаиләсенең соңгы иң зур проектларының берсе халык сәнгате һөнәрчелеге туристлар маршрутын оештыру. Биредә терлек темасында тулысынча ачканнар. Куандык тауларыннан төбәкне таныткан Оренбур мамык кәҗәләрен алып килгәннәр.
Бу цехларда кәҗә мамыгын эшкәртәләр һәм аны җепкә әйләндерәләр. Оренбургта без шушы үзебезнең һөнәрчелекне саклау юнәлешендә 99 елдан бирле эшлибез. Бу безнең гаилә эшчәнлеге. Альбина Абсалямова күп татар проектларында Хсән Ямашев исемендәге китапхана хезмәткәрләре белән бергә башкара. Әйе, мактаулы исем белән бүләкләрне профессиональ һәм иҗтимагый әһәмиятле эшчәнлектә зур уңышларга ирешкән өчен тапшырдылар. Менә бу бүләк тә инде аның һәр яктан иҗтимагый эштән дә, бизнес ягыннан да тырышлыгын, уңганлыгын, булганлыгын күрсәтә. Оренбургда иң уңышлы гүзәл затларны алтын брошка белән бүләкләнү традициясе 2002 елдан бирле исәпләнә. Быел ел хатын-кызы конкурсында катнашырга заявка биргән 35 дәгъвачының 11 җиңүче булды. Кыйммәтле бүләкләрдән тыш аларга дипломнар һәм уникаль кул сәгате тапшырылды. Деловая женщина, ягъни эшлекле хатын-кыз номинациясендә бүләкне эчке туризм белән шөгыльләнүче өлкәнең күренекле эшмәкәрләренең берсе, җаваплылыгы шикләнгән Идел Урал җәмгыятенең генераль директоры Рушания Аббасова алды. 15 ел буена туристларны Татарстанга, Башкортстанга, Рәсәй буенча йөртәбез. Рушания Аббасова туризм өлкәсендә экскурсиялар оештыручы, күп чараларның ярдәмчесе, иганәчесе. Ул өлкә татар мөхтәрияте советы әгъзасы. Мин әнием белән нык горурланам. Ул кешеләргә ярдәм итте гомер буена. Мине дә шуңа өйрәтте. Милләттәшләребезне мактаулы исемнәре белән котлап, киләчәктә дә уңышлар теләп калабыз. Оренбургдан Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Свердловский өлкәсе Березовский шәһәре китапханәсендә 25 ел хезмәт куйган Гөлсия Гарипова. Әле яңа китаплар да килде безгә менә. Менә бу дәүләт өчен китабы килде. Караминның китабы тоже бик яхшы бездә. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Казан дикторларының дәрәҗәсе бик югары иде. Хөрмәтле иптәшләр, әйдәгез Әминә Кәримовны ишкә алыйк. Уралдагы Березовский шәһәрендә яшәүче татарлар иң яңа татар китаплары белән танышып бара ала. Бу җирле китапханәдә инде 25 ел хезмәт куйган Гөлсия Гарипова казанышы. Күп еллар ул Татарстан Республикасы Милли китапханәсе белән хезмәттәшлек итә, газета-журналларга языла. 2020 елда ТССРның 100 еллыгына багышланган милли китапханәләрнең Свердловский өлкә конкурсында «Родные истоки» авторлык проекты белән җиңү яулады. Китапханәче Гөлсия Гарипова һәм аның гаиләсе турында тулырак киләсе сюжетта. Монда инде безнең сот компьютерга пенсионерлар да килеп уроклар уздыралар, дәресләр, аларны өйрәтәләр, балаларны да өйрәтәләр. Язылып. Гөлсия Гарипова безгә үзенең эш урынын күрсәтә. Ул бик горур, чөнки Уралның Березовский шәһәре үзәк китапханәсе Свердловский өлкәсендә генә түгел, ә бөтен Россия буйлап иң югары рейтинглы урыннарның берсе. 2020 елда әле китапхана хезмәткәрләре культура милли проектында 10 миллионлык грант тота. Бу акчалар ярдәмендә бина тулысы белән төзекләндерелә, кафе ачыла, йомшак кәнәфиләр куела һәм укучылар белән очрашу бүлмәләре булдырыла. Әлбәттә, яңа дәрәҗә алган китапханәдә төп урынны милли телләрдә язылган китаплар алып тора, бигрәк тә татар телендә. Свердловский өлкәсендә татар китапларын фондының гомуми саны 7000гә якын экземплярга туры килә. Шуларның 1000-нән артыгы Березовский китапханәсендә. Әле яңа китаплар да килде безгә менә. Менә бу дәүләт өчен китабы килде. Караминның китабы тоже бик яхшы бездә. Икенче килгәндә аларны алырсыз аннан соң. Гөлсия Гарипова китапханәче һөнәренә очраклы рәвештә генә килә. Иңнән якын урында вакансияны күргәч эшләп карарга була. Хәзер инде ширек гасыр ул китапханәдә эшли. Шуларның 10 елын Березовский үзәкләштерелгән китапхана системасында уллар өчен абонентның баш китапханәче вазифасында. Мин үземнең эшемне бик яратам. Алай булыр дип уйламаган идем. Гомердә дә күз алдыма да килмәгән иде мин китапханәче булам дип. Ә хәзер инде китаплардан башка тора алмыйм мин. Атна саен Гөлсия ханым укучылар клубында яңа чыккан татар китаплары һәм татар журналларының яңа басмалары хакында күзәтүләр ясый. Бу безнең китапханәнеке түгел, мин моны Свердлов өлкәсенең үзәк
халыкара китапханәсеннән алып кайттым. Бу җыелышларга татарча аралашу һәм милләттәшләре белән очрашуга сусаган кешеләр килә. Күпләр үзләре белән балаларында һәм оныкларында алып киләләр. Biz библиотекага бик яратып йөрибез. Татар китапларын, һәрбер яңа килгән китапларны укып барабыз. Зифа Кадырованың китапларын кулдан кулга йөртеп укыйбыз барыбыз да. Кызыма да менә балалар китапларын, хәрефләрне өйрәтәбез. Татар теле китапларын яратып укыйбыз. Гомумән, Гөлсия Гарипова Березовский шәһәре татар җәмгыятенең актив катнашучысы. Күпләр кебек ул Уралга, Татарстаннан күченгән. Бүген Березовский шәһәре татарлары аерым диаспора гына түгел, җирле халык булып санала. Березовский татарларының визит карточкасы Курай ансамбле. Анда 15 кеше шөгыльләнә. Гөлсия ханым да алар рәтендә. Эштән соң Гөлсия ханым өйгә ашыга. Ул китапханәче булудан башка беренче чиратта хатын һәм әни. Кызларым, безнең быел 25 еллык көмеш той булачак март аенда. Без бу той көнне инде билгеләп үтәчәкбез. Шуның өчен әйдәгез фотографиялар җыеп алыйк та, берәр нинди сезгә задание бирәм, сез безгә альбом или фильм ясап бирәсез дип ышанып калабыз инде. Фотографиялар карап. 25 еллык гаилә тормышында искә төшерерлек әйберләр бик күп. Марс белән алар Гөлсиянең туган авылы Татарстанның Балтач районы Куныр авылында таныша. Егет бирегә Березовскийдан дәү әнисенә кунакка кайтып йөри. Туйларын 1999 елның 13 мартында уздыралар. Зур кызларны Алсу төпчегенә Айгөл дип исем кушалар. Гариповлар чит халык мөхитендә балаларына үз телеңне өйрәтә алуның чын үрнәге. Әйе, нәкъ өйрәтү. Бу хакта борчылып фикер йөртү генә түгел. Сеңелгәшем белән кичкенәдән татарча сөйләшеп үстек. Ел саен әби бабай якларына, Балтач районыннан Кунар авылына кунакка барып йөрдек. Әни әти белән сабантуйларда гел катнашып, шулай биеп, җырлап үстек. Гөлсия Гарипованың аш бүлмәсендә хатын-кыз тормышы өчен иң мөһим дәресләре дә бирелә. Мин кыймакны үземнең рецепт буенча пешерәм, әнидән өйрәнгәнчә. Аны инде элек әниләр пиштә пешерәләр иде. Пиштәге әшрәк тәмле була бит инде ул. Хәзер мин үзем шулай итеп кичтән камыр куям, или иртүк куям да кич белән генә пешерәм. Ул пиш кыймагы шикелле бик тәмле булып пешә. Кызларның пешерү осталыгына әтиләре бәя бирә. Рәхмәт, кызым. Чай тәмле. Обычно пешерәсез. Булдырасыз, кызлар. Молодцы. Гөлсия Гарипова Татарстанда туып, үз язмышын Уралда тапкан. Биредәге кырыс шартларга һәр кем дә күнегә алмый. Монда үз кыйбласын бары тик көчле максатчан кешеләр генә таба ала. Гөлсия ханым шундыйлардан. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Киләчәккә атлаганда аның узганын барлау мәслихәт. Яңа гасыр каналында төрле елларда эфирда узган тапшырулар, дикторлар хакында хатирәләребезне барлауны дәвам иттерәбез. Сүз тарихи кадр сәхифәсендә татар телевидениесына 60 ел тугры хезмәт итүче хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Бүген ул шәхси архивыннан нинди кызыклы мәгълүматлар җиткерер. Hürmetli iптәшләр, Татарстан телевидениесен оештыручыларның беренчеләр турында сөйләбез икән, әйдәгез Әминә Кәримовнаны искә алыйк. Тапшыру сайын редакция килгән хатларның саны арта бара. Безне караучылар музыка өлкәсенә кагылышлы төрле мәсьәләләрне кузгаталар, үзләрен борчыган сорауларны бирәләр. Менә бер хат. Аны безнең тапшыруларны даими карап баручы Әлмәт районы Түбән Мактама авылыннан иптәш Мусин язган. Авыл кешесенә, бигрәк тә музыка белән танышлыгы әзрәк кешегә опера җырчысы ошап бетми. Ул халык көйләрендә тиешле моңы белән җырлый алмый кебек. Нигә бу шулай? Халык көйләрен оста башкаручылар опера әсәрләрен җырлый аламы дип сорый. Бу сорауга җавап бирү өчен без студиябезгә бик күп опера спектакльләрендә төп партияләрне башкаручы, шулай ук халык көйләрендә оста җырлаучы, РСФСРның һәм Татарстанның халык артисты Тукай бүләге лауреаты Фахрияга Насырдиновны чакырдык. Югыйсә, менә ул вакытта әле башка телевидение булса да, үзебезнең идел киңлекләрендә
Казан телевидение студиясы ничектер үзенең хәзерлеге белән аерылып торадыр иде. Моны ни өчен алай дип әйтәм, без студияның теләсә кайсы белгечлеге буенча Мәскәүдә квалификация күтәрү курслары буладыр иде. Кемгә 2 ай, кемгә 3 ай. Менә шул вакыттан союз буенча җыелган дикторларны, режиссерларны күрәсең. Шулар белән чагыштырасың да, чыннан да Казан дикторларының дәрәҗәсе бик югары иде. Менә шулай иҗат белән янып телевидениедә эшли. 10 еллыгы да булды. 10 еллыгында без студияда җыелып бәйрәм иттек. Бу фотода Галина Зименкова, Әминә Каримовна, Ирка Сакаева, мин дә инде бу Казанга күчкәндем, һәм Лиза Хидулина. Рәхәтләнеп күпмедер үтелгән хезмәткә тамашачылар алдында нәтиҗә ясау булды. Мәсәлән, шул вакытларда Әминә Каримовна башта диктор булып эшләде, аннан 64 елдан Нәфис Тапшулар редакциясының баш мөхәррире булып эшләде. Узган тапшыруыбызда без заман җырлары турында сөйләшә башлаган идек. Бүген дә бу турыда сөйләшүне дәвам итәргә уйлыйбыз. Чөнки урыны бар, сәбәбе бар. Менә Казаннан Хәмзә Габдулкаюмов бик урынлы дәгъва белдерә. Кыска киле, тирән эчтәлекле, эстрада оркестрына кушылып җырлана торган җырлар кирәк. Җырларның музыкасында заман яңгырашы, сүзләрендә зур образлылык, кыскалык, усталык булсын иде ди. Бик урынлы һәм дөрес таләп минемчә. Ләкин бу урында без композиторга сүз бирсәк урынлырак булыр. Студиябездә Татарстанның халык артисты, Тукай премиясе лауреаты Заһид ага Хәбибуллин. Әминә Каримовна телевидениедә дикторлык профессиясына нигез салучыларны, аны сәнгать дәрәҗәсенә күтәрүче бик оста оештыручы иде. Ул Татарстанның һәм РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре. Ничектер менә шулай ничә ел бергә эшләнгән икән. Аның киңәшләре минем үземә бик нык ярдәм итте. Шуңа күрә мин менә шундый шәхесләргә гомер буе рәхмәтле булып яшәдем. Тапшыруыбыз ахырында шагыйрь, һәвәскәр композитор Әнис Шәймәрданов шигыреннән үзек китерәбез. Туган телем минем, ул гаҗәеп, кеше яшьтән гашыйк иткән тел. Әни җыры аша миңа ингән, бишегемне нурлы иткән тел. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.